MTV. Сәлем кадерләрем, эфирда мен Диана. Әйдәгез бүген дә яшьлек тавышы тапшыруында яшь талантларның ни белән яшәвен, сезнең тавышлар аларны нинди баскычларга күтәрүен бергә ачыклыйк. Бүгенге теманы нәкъ менә безнең резидентлардан ишетү бәлки сезне аптырашта да калдырыр, тик ул бүген үтә дә актуаль. Шулай итеп без бүген "Мин пенсияга чыккач" дигән темага гәпләшеп алырбыз. Киттек. Кызу көрәштә кемнәр ничәнче урында булачагын ачыклаганчы, бүгенге аутсайдербыз белән хушлашык. Карыйбыз. Һәркем эзли үз бәхетен, үстеңен дөньяларда. Минем синдә бар өметем, кирәкми шит ятларда. Бәхет кышы кулларымда, син генә уйларымда. Кояш булып, җырга тулып, яшәсин юлларымда. Кояш булып, җырга тулып, яшәсин юлларымда. Көрәшкә бүген дә яңа резидентыбыз килми калмады. Елмаеп рәхим ит хит парадка. Сине генә сайлап алдым, сине генә мин карап тордым. Гашык булдым карашыңа, гашык булдым тын алышыңа. Эх, синең елмаюың, көлүең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Синең яныңа барам ашыгып, күрешүне мин көтәм йотлыгып. Үздем чәчкә кызылларын, мин киләм, көт мине җаным. Синең елмаюың, көлүең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Кулымдагы кызыл чәчкә тиреләп тотам. Уялудан әйтер сүзем әйтми торам. Күзләреңнең карасыннан ала алмый карап торам. Күзләреңнең карасыннан ала алмый карап торам. Синең елмаюың, көлүең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Синең елмаюың, көлүең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән,
яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Мин хөкүмәттән бер 10 ел пенсия алмый торып, китәргә җыем инде Фәнис Яхин. 90-га җитеп, оныкларымның оныкларын тәрбияләшергә булышачакмын ди. Ә оныклар аптыратмаган арада ак яулыгын чиеп бәйләгән карчыгы каршына түбәтәен кырын салып утырып, бергә шикерләшеп чәй эчәргә планлаштыра егет. Күз алдына китердегезме? Матур күренеш. Бураннарсыз кышлар була алымый чәчкәләрсез, язлар җитә алымый барлык әткәйләрдә синең кебек олы җанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар. Ташкыяда кайчак җимерелә дуслар саткан, чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә, ярдәмләшеп тормыш итәрлек. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар. Ömürlerde türlü haller bula abındıra, күккә күтәрә синең сабыр җанлы йөрәккәең, барысында җиңелеп үткәрә. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар, бары изгелекләр яусыннар. Әмне узган атнаның премьерасы булган Динара Фахриева пенсия яшеннән бер дә курыкмый. Ул улыгайгач, бар эшне җайга салгач, тагын да дәртләнеп иҗат итүенә ышана. Ни дим, уңышлар.
Баш üstünde qara bulut min bit ул, Qayğısından qabarınğan minim küngülüm bit ул, Qayğısından qabarınğan minim küngülüm bit ул. Баш üstünde qara bulut, qaraşı bir qaraşı, Nige iken bizning ara, jir bilen көк arası, Nige iken bizning ara, jir bilen көк arası. Кемгә, әмнә безнең хит парадның иң яшь резидентлары Аяз Самира Аделинага бу темага фәлсәфә корырга иртә әле. Балалар үсеп улыгайганда бөтен нәрсә техникалаштырылган булыр дип уйлый. Димәк, бар эшне роботыңа кушасың да, яраткан мультфильмыңны, юкла инде, сериалыңны карарга кирип китәсең. Кызлар, карагыз, алма алып килдем. Кірдім алма бақшасына, алма жерге құйылған, жырламайша төзе алмайм жайын.
Әміне Марсель Зайдуллин бақшашы пенсионерлар рейтингында төп-түгел бірінші орынны алып тұрыр еді. Чөнки аның хыялы 50 яшьләрдә пенсияга чыгып, зур матур бакча үстереп, шунда оныклары игелегендә рәхәтләнеп яшәү. Үзе нинди яшь, ә үзе оныклар ди. Кызлар, ишеттегезме? Нинди гаилә җанлы егет. Син әлегә түгел, син үзгәрдең. Әллә язмыш, әллә үзебез. Чын йөрәктән чыкмаганымы әллә яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Әйтмәсәң дә сизәм инде. Йөрәккә ярсу, җаның яралы. Сине хисләр сүгән, әйтмәсәң дә күзләреңнән инде аңладым. Тик кызганыч йөрәгемдә генә мәңгелеген була алмадым. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Аерылдык шул бәгърем, аерылдык. Хит парадыбызның алтын уртасына да килеп җиткәнбез икән бит. Чираттагы резидентыбызга сүз биргәнче, мин сезгә безнең хит парад нәкъ менә сезнең тавышлар ярдәмендә формулашуын искәртеп үтәм. Үзегез җан аткан җырчы өчен сез аның кодын язып, 1320 кыска номерына тавыш сүзен юллый аласыз. Онытмагыз, яшь талантларга сезнең игътибар бик мөһим.
Миңа бәгърем җир йөзендә син бигрәк тә кадерле. Шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен. Югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Ömür yolun мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк. Сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Әмінә Нияз Сафиуллин үзен бик бай, бәхетле пенсионер итеп күзаллый. Пенсияга чыгар өчен 55 яшьне идеаль вариант дип саный ул. Чыгу белән ул авылга кайтып китәчәк. Анда зур йорт белән бик күп мал-туар асрап рәхәтләнеп, җырлый-җырлый көн күрәчәк. Aşık buladım, bir kürüde yarattım. Mine gene, sin üzüne qarattın. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Eytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Eytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Kilgen sayın kileseler, kürgen sayın küresi. Kilesina, bägir kayım diyesi. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Eytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin
Дөньяда урыныңны беркем дә ала алмас. Син бит бәгърем берәү генә, ятларга бер үк калма. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Эреп китәм кебек мин. Бүгінгі яшьлек тавышының җиңүчеләр эшлеген Сөмбел Захидуллина ачып җибәрә. Ул тәүге тапкыр җиңүчеләр эшлегендә Сөмбелне ихластан котлап, бронза медален тапшыра. Гашык булдым серле карашыңа, башым җуйдым шул ук минутта. Хисләремне әйтеп аңлата алмыйм, мин яратам бары шул гына. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратам бит нишлим инде хәзер, әллә синнән йөгереп качыйммы? Сөям сине мәхәббәтем диеп, тагын бер кат әйтеп карыйммы? Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Сәнгәр күктә кара кошлар оча, бездә ышык сөю күгендә. Мәңге бергә, мәңге яратышып, яшик җаным бәхет илендә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Уйларымда сине йөрткәндә. Мин пенсияга чыкмам дип уйлыйм. Сез кайсы җырчының пенсияда утырганын күргәнегез бар дип аптырашта калды Айгөл Закирҗанова. Аның исәбе хәленнән килгәнчә җырлау. Пенсия яше җитсә дә күңеле 18дә булачагының. Хәер, бәлки Айгөлгә 70 тулганда
пенсия деген сүз бүтүнлөй булмас. Сабый шақта білмесе де барысын, үсе түшке шулың сырады. Әти қоя, неге қойтымый дейіп, қолларыма ятып елады. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей үсті олың, әти назын, әти құларын. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей үсті олың, әти назын, әти құларын. Бойға жетіп келе, бәхттілерін сұрым Құдайыдан. Бар ғұмырымны олым сеңа берем, көп ғазаплар көрдің бұл айда. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олым, әти назын, әти құларын. Бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олың, әти назын, әти құларын. Сулар кебек, иске түшер қылған ялғышылар. Бала хақын хүрмет етмегенге, айырғандыр бізні язмышылар. Сабыйымның янларында әр шақ, түрек болды әби бабасы. Әти білен әниге ғүмірге, рәхмет әйтіп кене тұрасы. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олың, әти назын, әти құларын. Кішкінеден білмей өсті олың, әти назын, әти Бүгінгі абсолют лидерыбыз Илгина Муллакаева. Пенсионер статус қына түгел, ол көңіл халаты деп бүлішті бүгінгі алтын медаль иесі. 20 яшта да болғанынан қанағат болмыша, шырай жиміріп йөрүчеләр көп. 70-тә дә тормышка гашык булып яшәүчеләр көп. Үземне исә шаян әби итеп күз алдым дип көлде Илгина. Düzelmedim, olmalı kul şeşke koydum, sina deyip düzelmedim. Gümel bakşam gülün birem, seni bitminim suygenim. Yaratana kadrini bilip, yaşar aşk gülenim. Gümel bakşam gülün birem, seni bitminim suygenim. Yaratana kadrini bilip, yaşar aşk
Омтылам сиңа хаман, я сандуғаш бір құш болып, яныңда мәңгі қалам. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадірін біліп, яшар алаш көлемім. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадірін біліп, яшар алаш көлемім. Бүгінгі менә шундай яңалыклар иптәшләр. Бүгінгі көн белән яшәгез һәм бәхетле киләчәккә ышаныгыз дип, мин Лиана барыгыз белән дә сау булашам. Бүгенге хит-парадка нокта куям. Пока.